Сираттағы елы істәліклі тәбірикләу хатын тыңлау өсөн экран алдына Халим Кәрим улы Шәриповты сақырабыды. Ул ошы көндәрдә тыуган көнен билдәләгән. Халим Кәрим улын якындары матур гомер байрамы менән тәбрик итеп, иң изге теләктәрен юллай. Өфө каласында гомер итүсе кадерле тормыш иптәшем атайыбыз, картатайыбыз Халим Кәрим улы Шәриповты тыуган көне менән котлап, иң йылы теләктәребезне юллайбыз дип яза якындары. Кадерле кешебез 1952 елдың ямле яз айында Янсура районы Әбүләйс авылындагы 5 балалы ишле гаиләләрдән берендә. Беренчесе булып дөньяга килә. Өлкән бала буларак йорттагы барлык эш уның елкәһенә төшә. Атайыбыз бер эштән дә куркмаенча тәвәккәлләп бар эштә yerine yetkirib башкара. Минзия һеңлеһенә Рим, Дим һәм Хабир кустыларына ныклы терәк була ул. Буласа тормыш иптәше әсәебез Флорида Рифкат кызы менән мәктәп елдарынан дуслашып йөриләр. Ошо мәлдәрдән үк бер-беренә терәк булалар. Әсәебез атайыбызга уку буенча ярдәм итә, атайыбыз уны һәр сак курсалап, яклап йөри. Мәктәпте тамамлагач атайыбыз армияда моряк булып хезмәт итә. Ватан алдында хәрби бурысын үтәп кайткач өйләнеп, безгә 2 балага, улы Уралга һәм кызы Альбинага гомер бүләк итәләр. Хәзер һәр кемебезне башлы күзле. Атайыбыз безнең өчен ныклы терәк таяныс, ияндәре Айнур менән Тимур өчен хәстәрлекле картатай. Кадерле тормыш иптәшем атайым, һинең туган көнең бөтәбез өчен дә улы байрам. Сөнки ул матур тормыш, тырышлык, намыслык, илһиярлек өлгеһе. Һине туган көнең белән ысын күңелдән котлайбыз. Һиңә ныклы сәламәтлек, күңел тынычлыгы, гаилә бәхете, кайгы хәсрәтһез көндәр, ак бәхеттәре балаларыңның күңел йылыһын тоеп, изгелекләрен күреп, бәхетле озын гомер кисерүеңне теләйбез. Биргән тәрбиягә бәхетле бала сагыгыз өчен рәхмәтлебез. Якыныбыз, киләсәгең йыр кеүек матур, кояш кеүек якты, туасак таңдарың һәр вакыт нурлы, күк йөзең һәр вакыт аяз булһын дип хаттарын тамамлай тормыш иптәшегез Флорида Рифкат кызы. Балаларыгыз Урал, Альбина, киленегез Фатима, киявегез Руслан, ияндәрегез Айнур, Тимур һәм барлык тугандарыгыз. Хәзер яңгыраясак йырда фәкать һезнең өчен рәхим итеп тыңлагыз. Yağıma qaytam yerge yatıp, tыңлар инем үлән үзгәнен, тыңлар инем салгы тавыштарын, киске йылы елдәр изгәнен. Tığlarım salgı tavıştarın, kiske yılı yelder izgene. Uz yağıma qaytam yerge yatıp, esirinim şişme Oğların tığlar inim kızlar yırlağanın, yigitlerden kuraymandarı. Tığlar inim kızlar yırlağanın, yigitlerden kuraymandarı. Yağıma qaytam yalan ayak, edilərinim təvbə edimdi. İniş buyundağı bəpkələrdə, qaşıq bulğan təvbə yerimdi. Şu boyundağı bəpkəlerde
Aşık bulgan tövge yerimdi İniş boyundağı bepkelerde Aşık bulgan tövge yerimdi İniş boyundağı bepkelerde Aşık bulgan tövge yerimdi Aşık bulgan tövge yerimdi Aşık bulgan tövge yerimdi Yüzün kıyaşı meni balkıp yana Yunduz kövük üstün küzerin Önge kövük tigiz appak tişin Baldan tatlı eyken hüzerin Para kaşım hıllı kız Akmar buyu dim buyu Aklap yürünüm yıl buyu Kilmey kalhan bul yolu Yoklayalmam tün buyu Yoklay almam tün buyu Küreğime gülder başı yeler Nefis kulağımın ödhensin Mühabbetim teren dingid kevik Akış bulup şunda yüdhensin Kara kaşım hıllı kız Suda balık yüzerler Balıksını hizeler Kara kaşlı bir siper Udegimde üzelir Kara kaşım